Хайырлы күн Татарстан, хайырлы күн, хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Эльза Ахмаджанова, һәр барчагызга да күтәренке кәйф, уңышлы матур эш көне телим. Бүген бездә уйнагыз гармуннар тапшыруы. Алым барышларыбыз Айзилә Батырханова һәм Татарстанның атказанган артисты Наил Сәгъдиев Урал якларында яшәүче үзешчән гармунчыларыбыз белән таныштыруларын дәвам итә. Алдагы чыгарылышта без Свердлов өлкәсе Әрәкәй авылында узган уйнагыз гармуннар төбәк-ара гармунчылар бәйгесенең катнашучылары белән танышкан идек. Бүген исә әлеге бәйгедә җиңү яулаган оста гармунчыларыбызның исемнәрен белербез. Уйнагыз гармуннар төбәк-ара бәйгесендә катнашу өчен барлыгы 43 гариза килеп ирешкән. Бу Россиянең 5 төбәге Свердлов, Чиләбе, Төмән өлкәләре, Татарстан, Башкортстан республикаларыннан 170 катнашучы. Гармон, жыр, моң бәйрәмендә каршы алырга сезне чын күңелдән шатпыз. Исәнмесез? Шуннан кадәр дуслар, бүгенге бәйрәмебездә ул безнең 2014 елдан алып килә, уздырылып килә. Бүгенге көндә безнең Свердлов, Чиләбе, Төмән, Татарстан һәм Башкортстан республикасыннан иң матур, иң шибәр, иң уңган, иң булган гармончылар һәм халык уен параларында уйнаучылар катнашты. Һәм бүген сез иң матур бәйрәмнең берсендә гала концертта утырасыз. Бәйрәм белән тагын бер тапкыр. Әтиемнән калган тальян гармун бүген менә минем кулларда. Бу гармунда үзем генә түгел, уйный хәзер минем улларда. Буыннардан буыннарга күчеп, мирас булып калды бу гармун. Тик кайда соң элеккеге авыл? Кайда булды анда җыр һәм моң? Чөнки гармунчылар сирәгәйде. Әллә кая булдылар? Бик күпләре үз бәхетен изләп, еракларга чыгып киттеләр. Тик читләргә чыгып китмәдем мин. Сезнең алда әткәй хакына гармун тартып, моңнар таратам мин. Хезмәт дигән авыл халкына. Гармун моңы җитми авылларда. Гармун моңы кирәк халкыма. Гармуннарның моңын сүндермикче. Газиз әткәйләрнең хакына.
арылған менің ерек бала шағымнан. Гармоннарсыз бір де өтмейді, бәйрем тойлар һәм дә табыннар. Гүрләп тұрайды той табыннар, гармонлы жыр мұң тауышынан. Заманасы шундый мұңлы иде, шул шакларны бигрәк сагынам. Сагындыра хәзер бала чаклар, гармон моңа тулы бәйрәмнәр. Хәзерге бәйрәмнәр бәйрәм менә, барысы фанерга әйләнгәннәр. Онытылып бара гармон моңы, алар хәзер арткы планда. Гармоннарның моңлы тавышлары ишетелми хәзер уранда. Үзәк үзгеч гармон тавышлары сирәгәйде хәтта сәхнәдә. Бүтін җирдә фанера яңгырый. Әйтерсез, гармоннар нәрсәгә? Онытмыйк әле без гармоннарны. Ул бит ата-бабадан калган. Гармон тартып Иван Дәүләтбайлар сугышта атакага барган. Гармон тартып барып атакага дошманнарның һушын алганнар. Күпләре шул гармон моңнар аркасында, күпләре бит исән калганнар. Онытмыйк әле без гармоннарны. Әйтер сүзем шушы халкыма. Мөмкин булса биек тау башына һәйкәл куяр идем гармонга.
Эй, шуный матур абыйлар белән утырам. Мин чынлап та менә әле генә алар чыгыш ясап керделәр. Үзенчә бию батылда булды бу. Әйме, үзенчә гармуннар ярышы да, музыка уен кораллары ярышы да булды. Әйме. Төмән өлкәсеннән искиткеч матур Чимги тура ансамбле һәм аның язмышы турында безгә Җакбар абый сөйләп китәр. Менә без монда хәбәр килгәч, нәрсә салават шалтыраткан исламга, әйдәгез төмән егетләре безгә килегез. Җыеп алды гармуннарны Ислам Сафин, и без репетировать итәбез. Теге безне барабанчыларыбыз, бубенчыларыбыз юк, укыйлар бит алар. Ул әйтә, егетләр пышнан сәмле егетләрне алабыз. Менә Халиуллин утыра янымда. Нариман абзый, менә Рәшид, Мадияр, менә Равис Павшан, аларны җыеп алдык та менә Ислам барабан тоттырды, бубен тоттырды, каңгарау тоттырды. Без репетировать итеп Сверлауга килеп тә җиттек. Менә шулай. Чымгы тора хәзер менә сезгә чыгыш ясады. Чымгы тора исеме дә шундый матур. Шундый татар, Себер татарларының баш каласы булган беренче Төмән ханлыгы. Төмән ханлыгы җимерелгәч, әнә нәрсә искер тубыл янында нәрсә күчә. Безне 20 килеп тармар итә. Шуңа чымгы тора бетә. Менә бит нинди тарихы да бар икән. Менә ничек яшәп ятасыз Төмән өлкәсендә, шуны да эшләп киттек сәләткә. Бик күңел яшисез икән, карап торам, җырлыйсыз да, бисез дә. Сәгать 9-дан башлана нәрсәдә Төмән үзәгенең татар үзәгендә нәрсәләр нинди генә ансамбльләр юк анда, кашык белән дә сугалар, бейеләр дә, җырлыйлар да, театрыбыз да бар, баянчылар, эстрада да бар. Тагы нәрсә генә, менә гармончы, фольклор инде ничәмә төрле, Төмән гөрли, Казан кайнатты Татарстанны, и безне дә кайната. Рәхмәт Казаныбызга. Инде матур сүзләр. Шулай булса. Менә без кайнайбыз хәзер. Менә кайнап яшәдек шулай. Татарлар кайнап, берләшеп, әйбәт пешереп Казанны, Россияның тәрилкәсен уйнатып торыйк татарлар. Ай, нинди матур сүзләр. Бик матур, бик матур коллективыгыз, шуңа күрә сезгә уңышлар телибез. Һәр вакыт шулай булсын. Менә без шатбыз, шуңа шатбыз. Монда ислам руководитель сул консерватория битергән Казанның. Без аны бушатасыбыз да килмәй. Казанга хәзер Себер егете бу. Менә бу Татарстан егетен дә бушатмыйбыз. Әйе. Менә шуңа бушатмагыз. Һәр төбәктә үз татарлары кирәк. Менә хәзер әйтәм бит, менә татарлар сизелеп тора. Көч, Россияның көче. Бик матур теләкләр, бик матур сүзләр. Шуңа күрә инде без дә үзебездән сезгә бар тик уңышлар гына телибез. Рәхмәт сезгә. Специальный приз обладателю гран-при сегодняшнего конкурса. Уйнагыз гармуннар төбәгара бәйгесенең гран-при иясе Төмән өлкәсеннән Чимги тура ансамбле. Җиңүчеләргә бүләк итеп өр-яңа Тальян гармун алуга сертификат тапшырылды. Сезгә Тальян гармун Аллаһ бирса 2024 елда Казанда әзер була һәм сез менә шу Тальян гармунны тотып тагын безнең
Бүгінге шулар, біз сіздің белән саубуллашабыз, исән, эмин булыгыз.